Безнеңчә, матур милли ки. Башка килә уйлар төрле-төрле, әллә нинди зарлы, моңлы ки. Эзлеп кенә әйтеп бирә. Татар күңеле ниләр сизгәнен. Мискин булып торган 300 елда тәкъдир безне ничек изгәнен. Күпме михнәт чиккән безнең халык, күпме күз яшьләре түгелгән, милли хисләр белән ялкынланып, сызлып чыга күңелнән. Хайран булып җырны тыңлап тордым, ташлап түбән дөнья уйлары. Күз алдыма күргән төсле булдым, болгар һәм агайдәле буйлары. Түзәлмәдем, бардым җырлаучыга, дидем: "Кардәш, бу нинди ки?" Җавабында милләттәшем миңа: "Бу ки була", диде, әлбәттә.